бәйрәм тантанасы узатырган урында айрым әһәмияткә ия. Игътибар итсәк, менә бер якта кораблар, инде икенче якта халык бәйрәм итә. Ягъни моның символик мәгънәсе дә бар тыман. Завод хезмәткәрләре хәтта шундый зур тантана вакытында да үзләренең яраткан корабларыннан еракка китмәй. Завод тарихы 1895 елдан башлана. Ул чорда төп максатлары флоттагы корабларны ремонтлау була. 1934 елда завод беренче оборона заказын ала һәм елга бронекатларын төзи башлый. Ә хәзер бу оешма Россиядә зур әһәмияткә ия. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шушы дәрәҗә өчен кораб төзүчеләргә рәхмәтен җиткерде. Барыгызны да чын күңелдән бүгенге зур тантана белән котлыйм. Ayrı sözler bizim veteranlarımızga, harbiylarga hem zavod gürlep tursun, işlerimiz oң bolsun. Ahirgi yıllarda ko'p zor o'zgarishlar shahar için, respublika için, ilimiz için. Завод dünyadagi eng birinchi tez yurishli суднолар белән дә дан тота. Мисал өчен Meteor, су асты кемеләренә каршы торучы Соколда аларныкы. Зеленодольское предприятие является одним из таких самых основательных. Яшел үзәндәге предприятияны үз эшен сыйфатлы, нигезле башкаручы буларак беләбез. Сез алдагы елларда да эшсез тормаячаксыз. Бүген контрактлар бар. Якын арада өстәмә килешүләр төзелергә тора. Алга таба да үсеш булачак. Мондый коллективка ярдәм итәчәкбез. Заводның бүгенге уңышлары монда эшләүче кешеләргә бәйле. Рөстәм Яруллин монда 22 ел. Корабльгә бөтен бернә эшлибез инде. Судовая арматура, якорьлар. Очень приятно за то, что пришли такие знаменитые люди. Безбек шат бу бәйрәм булганыбызга эмоциялар бик күп. Заводта бер гасырда 1500-гә якын диңгез һәм елга судноларын шул исәптән 600-дән артык кораб һәм хәрби суднолар төзелгән. Әле августта гына Чайка кулланышка тапшырылды. Ул сыйыкландырылган газ белән эшли. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.